Рәсми шелтәләрдә утырганда мин күрәдерем, менә балалар йортына Кыш бабай һәм Кар кызы сорап язалар. Шуннан соң минем дус егетем белән идеям туды. Нишләп, мәсәлән, мәйтәм, безгә дә Кыш бабай һәм Кар кызы булып киенеп, балалар бакчасына барып, аларга яңа елга бүләк ясамаска. Шуннан соң бу идеям өстендә мин үземнең дус кызым Алина Хайруллина һәм дус егетем Айнур Галямов белән эш иттек. Килеп керүгә безгә балалар әти-әни килдеме диделәр. Минем шул вакытта инде идеям туды, менә шушы балаларга тагын да зура концерт үткәрергә. Шушы балалар бакчасында үткәрелгән концерттан соң инде мин Бала бәхете дигән проект өстендә эшли башладым. Башта әлбәттә авырлыклар туды, ничек итеп спонсорлар табырга, кайда үткәрергә, ничек итеп ышына чыгарга дигән сораулар әлбәттә туды. Ләкин менә инде без 2 айдан бирле шушы проектында үземнең җитәкчем Зөфәр Галимов һәм волонтерлар ярдәмендә эшлибез һәм хәзергесе вакытта инде бу оештырылды. Дом Рональда Макдональда дигән балалар йортына барлык җыелган акчаны тапшыру һәм аларга булган кадәр ярдәм күрсәтү. Әлеге чараның билет бәясе инде 200 сум. Әйткәнемчә, шушы акчалар барысы да шушы балаларга, онкологик больной балаларга ярдәм булачак. Әлеге чара менә шушы Туган авылым комплексында үтәчәк. 6 май көне сәгать кичке 6-да башланачак. Алла берсә көтеләчәк югары йолдызлар. Бу мәсәлән Илназ Сафиуллин, Мөнир Рахмаев, Вероника Кузнецова, Айфара Төркеме, шулай ук Көмеш кыллар ансамбле һәм башка бик күп җырчылар булачак. Мөмкин кадәр менә шушы балаларга үзебезнең ярдәмебезне күрсәтәсе иде. Оештыру максатыннан бик күп үзгәрешләр минемчә, чөнки мәсәлән мин үзем теге елны волонтер гына булдым һәм бу концертта без минемчә бик зур оештыручылар булып та шундый эш алып барабыз. Чөнки концертның һәрбер ягын без булдырырга дип өметләнәбез. Мәсәлән, мастер-класслар оештыру, ВКонтакте шелтәрендә группа оештыру, Инстаграмда да. Быелгы Бала бәхете Хәрия концертыннан без күпне өмет итәбез.